Birsi әйткәнгә икенчесе җырлый, җырлашып мәхәббәтләре тынмый. Ул аны кабул итү имтиханнары вакытында ушаткан. Шунда ук аның белән бер партага барып утырган. Яшьлегем чишмәләре җыры аларны мәхәббәт гимны. Хәзер алар 3 кыз үстерәләр. Бик бәхетле гаилә. Икесе ике төрле холыктагы сүзле һәм җырлы җырчылар булсалар да, яши күптән бер төрле булып беткәннәр инде алар. Сүз һәм җыр бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачарлармы яшьлегем чишмәләре? Хәзер беләбез, әйдәгез, рәхим итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Пирамида күңел ачу комплексына рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта сүзле һәм җырлы, дус һәм тату пар Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гыймаева. Хәерле көн, мөхтәрәм кунакларыбыз. Сәлам, Ильяс. Исәнмесез. Сәлам, телевизион тамашачыларыбыз. Бик мәртәбәле кунаклар дип әйтеп куйым әле. Рәхмәт. Зурладыгыз. Шуның өчен бер акыллы сүз белән башлыйсым килә әңгәмәне, әгәр дә рөхсәт итсәгез. Итәбез. Ир-ат һәм хатын-кыз мәхәббәтенең асылы рухи, физик һәм акыл якынлыгы белән бергә бер-береңне хөрмәт итү дигән. Нобель премиясе иясе, фәлсәфәче, үзенең никах һәм мораль китабы өчен шушы мәртәбәле премиягә ия булган Бертран Рассел. Чынлап та бүгенге дөньяда космик тизлекләр, иртәгә нәрсә буласы билгеле түгел. Ничек шушындай шартларда үрнәк матур гаиләңне сакларга һәм бар кеше көнләшерлек иттереп яшәргә сөйләп китегез әле. Монда мин дә асылын аңладым. Хөрмәт дигән сүз тора шулай бит. Мин 100% килешәм. Әлеге акыллы сүзләр белән без инде бүген бик шундый акыллы, фәлсәфи сүзләр ишеттермәсәк тә, үзебезнең тамашачыларыбызга гади сүзләр белән барысын да аңлатырга тырышырбыз. Синең биргән сорауларыңа да җавап бирербез. Чынлыкта менә бер-береңә иң беренче чиратта хөрмәт булырга тиеш, юл куярга кирәк, аңларга кирәк һәм әлбәттә инде көн саен монда инде үзеңнән өлеш кертергә кирәк, гаиләң, никахың ныклы булсын өчен. Әгәр дә син кул селтәп, ярар әйдә, хатын әнә тырышсын, мин ничек бар шулай гына яшим, миңа бай да рәхәт дип. Әгәр син эгоизм булса, синдә үзеңне генә уйласаң күбрәк, әлбәттә бернәрсә килеп чыкмаячак. Шуңа күрә уйларга кирәк, мин дип түгел, без дип. Мин шулай дип уйлыйм. Аннан соң инде балалар тугач, без 3, без 4, без 5 һәм башкалар. Сез моңа инде җиңел генә килмәдегез, әле бер интервьюсында Булат Бәйрәмов әйтеп китте. Сүзгә килеп, урамга чыгып киткән шакларда булды яшьлектә. Бераз уйлап кирип, тынычланып, рәхәтләнеп дуслашып китә идек. Ләйсән, менә шушы ныклы никах сүзе генә җиңел бит. Никах бит изге сүз. Аңа ничек ирешергә, ничек сакларга, яшьләргә дә киңәш биреп битегез әле. Без чынлап та менә син әйтеп киткән сүзләргә без менә теге бу бер-ике көндә генә ирешелгән түгел дип әйтәсе килә инде. Кеше бит гомумән һәрвакыт үсештә булырга тиеш. Гаиләдә булсынмы, карьерада булсынмы, һәрвакыт үз өстендә эшләргә тиештер дип уйлыйм инде мин. 10 ел элек бәлки без башка төрле булганбыздыр, әйме? Безнең инде өйләнешкәнгә 18 ел элек инде без гомумән башка төрле идек дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә ул вакытларда авыррак та булгандыр ничектер, шулай яши, бер-береңне күбрәк аңлый башлыйсың, бер-береңә ияләшәсең, бер-береңнең хөрмәт арта, кадереңне, менә ничектер безнең гаиләдә шулай, бер-беребезнең кадерен елдан-ел ныграк, менә минем өчен шулай. Хөрмәт белән башлаганбыз икән, хөрмәт белән дәвам итик. Һәр вакытта да сәхнәдә Булат Бәйрәмов үзенең тормыш иптәше Гүзәл Ләйсән Гыймаеваны һәр вакыт алда йөртә. Бер елгы концерт программагызда хатын плюс ир дип аталды. Бу чынлап та гади хөрмәтме, әллә бизнес идеямы, мөнәсәбәтләр концепциягез сезнең ничек төзелгән? Сөйләп китегез әле. Юк, алдан дигәндәй, каядыр 2000-дә яшьлегем чишмәләре җыры чыкты бит, әйме? Яшьлегем чишмәләре җыры чыкканчы, мин инде үзем ул вакытта радиода эшли башлаган идем. Һәм Ләйсән дә үзенең беренче җырларын яздырды. Минем бик зур теләк. Әле без ул вакытта егет белән кыз очрашып кына йөрибез. Минем инде аны радиода яңгыратасы килә, минем аны танытасы килә, миндә шундый. Ул нормальный хистер дип уйлыйм инде, ул нормаль теләк. Беренче җырларын, икенче җырларын бардык, ләкин барыбер үзебез дә сизәбез, аңлыйбыз, нәрсәдер башкарак җыр кирәк дип. Инде аннан соң
Қоядыр бізіне тауыптым, шул яшьлегім шишмәләре жыры кулга килеп эләгеп, аны эшләтеп, нәкъ шул ук елны без өйләнештек тә, шул жыр белән менә мен инде аны күбрәк этәрсем, чөнки җырчы буларак. Чөнки ул мин ул вакытта бит җырчы булу турында, җырлау турында уйламыйм. Мин радиода эшлим, мин диджей. Миңа әлбәттә инде аны сәхнәгә этәрү теләге, чыгару теләге миндә бик зур, һәм ул хәзердә шулай. Мин аны аерым менә шундый җырчы итеп күрәм, һәм ул шундый җырчы. Менә шуңа алда алып барабыз. Инде алда дигәннән, хатын плюс ир дигәннән, ул чынлап та ул вакытта безнең бер маркетинг адымы дип әйтик инде. Ир плюс хатын ничектер ияләшкән кебек. Монда хатын плюс ир кара әле, нәрсә? Чынлап та нәрсә икән бу дип әйе, Һәм халык та ул программага килеп бик охшаткан иде. Чөнки без анда нәкъ менә гомумән барлык теге дуэтлардан аермалы буларак, беренчеләрдән буларак, ир хатын темасын нәкъ менә концерт барышында ачтык. Biz аңа махсус монологлар яздырдык, biz анда махсус юморлар эшләдек, шулай итеп, шул стендап жанрындарак дип әйтик инде. Менә шуннан килеп чыккан әйбер. Сезнең өчен нәрсә дигәнне аңлата? Хатын беренче булып бара һәм сезне тормыш иптәшегез хөрмәт итә ләйсән. Бик зур бәхет бит. Ул вакытта бәлки шулай кирәк булгандыр гына дип әйтәм, ә безнең тормышта ничектер бөтен нәрсәне уртага салып сөйләшү күбрәк хуплана дип әйтимсең инде. Ниндидер идеялар туганда, ниндидер эшләр килеп чыкканда, без аны һәр вакыт бер-беребездән яшермичә уртага салып, план төзеп, шулай итеп эшләргә без күнеккән инде. Җырлый башлаганда бәлки аның теге беренче рәг итеп чыгарасы килгәндер, ләкин хәзерге тормышка карасаң, инде мин үземне аның артында итеп хис итәм дип әйтим, безнең теге күңелемдә шулай итеп хис итәм, чынлап та. Ягъни ире артында, акыллы хатын агар да алдан барса, үз-үзенә сокланып, ышанып, барлып караса, ире булмаска да мөмкин. Кем гаепле? Хатын гаепле. Чынлап та Булат Ләйсәннең продюсеры булып тора, аны тамашачы белеп тә бетермәй, ләкин чынлыкта шулай. 21-нче гасырда идеялар тудыручы продюсер иң кирәк һәм иң күп түләнүчән һөнәргә әверләшәк икән. Ишеттеңме? Әйе. Сез күп кырлы булудан курыкмыйсыз. Тормышта сез нинди сюрпризларга әзер? Әзер дип бит нәрсәгә дә әзерләнеп битеп булмый бит инде алдан теге әйтәләр. Менә син моңа әзер булырга тиеш, син моңа әзер булырга тиеш. Ягъни син һәр вакыт нидер киеренке халәттә торырга тиеш дигән кебек килеп чыга түгелме соң инде? Алай булырга кирәк түгел. Нишләп син көн саен бу көн нәрсә булыр икән? Димәк, син киләчәктән куркасың дигән сүз. Син киләчәктән куркырга тиеш түгел һәм узганны, үткәнне шулай уйланып, анда нидер кайгырырга, хафаланырга шулай кирәк түгел. Чөнки үткән иде ул, әле киләчәк килеп җитмәгән. Шуларны без киләчәкне үткәнне уйлап, без бүгенге көн белән яшәргә онытабыз. Без теге якыннарга күбрәк матур сүзләр әйтергә онытабыз, балалар белән күбрәк уйнарга онытабыз. Нәрсәдер һаман киләчәкне уйлап анда якыннарга игътибар бирми башлыйбыз, яисә үзебез шөкер итмибез. Әгәр дә син иртән уяндың, күзләреңне ачтың, шөкер итәргә кирәк. Менә уяндым, ашарга ризыгым бар, киергә киемем бар, йөрергә машинам бар анда, минем дусларым бар, туганнарым исән сау, әниебез исән сау, туганнар, гаиләм бар дип. Менә шулай яшәргә кирәктер дип уйлыйм. Сюрприз дигән сүз. Сезне куркытамы Ләйсән? Нәрсә? Чынлап та теге без бүгенге көн белән яшәргә тиешбез дип әйтәсе килә. Сюрпризларга, гомумән тормыш шулаймы? Төрле сюрпризларга да, анда көтелмәгән яңалыкларга да бик бай. Көн тудымы ниндидер дөньяда нәрсәдер булып тора. Аңа әзер булып торып булмый, ләкин аны син кабул итә белергә, өйрәнергә тиештер. Менә стрессоустойчивый була белергә. Тормыш сабагы кирәк име? Бер тәҗрибә. Шулай. Сиңа бөтен сынау бирелә, нәрсәдер өчен. Әгәр дә син дөрес нәтиҗә ясыйсың икән һәм ул тормыш сынавыннан чыгасың икән, димәк син тагы да бер бүлем искә күтәреләсең. Бу рухи яктан дип әйтәм инде мин. Әгәр дә нәтиҗә чыгармыйсың, тормышыңны шулай дәвам итәсең икән, димәк сиңа тагын бер сабак булачак, тагы да ныграк сабак булачак. Менә димәк монда үзеңдә интелле кирәк, уйланырга, нәрсәмне үзгәртергә, нәрсәне мин дөрес эшләмим. Менә шул гына. Аңлашылды. Җырчыларда, спортчылардагы кебек икенче сулыш ачылу төшенчәсе бар. Әнвәр Нургалиев, Елена Ваенга, Алан Рикман, алар барысы да икенче сулыштан җырлап киттеләр. Сезгә шушындый бәхет тәтесе, икенче сулыштан Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмов
ачылсалар, үзегезне яңа баштан ничек тәкъдим итәр идегез? Ой, шундай көтелмәгәнрәк кызыклы сорау булды бу, әйме? Беренчедән, андый икенче сулыш ул һәркемгә дә андый бәхет тәтеми бит инде. Әйе, һәркемгә дә түгел. Һәркемгә дә түгел, бик сирәк була торган хәл минем уйлавымча. Әгәр дә мондый бәхет, бәлки, өметсез шайтан диләр. Көтеп ятсам булмайды ла, аны эшләргә кирәк. Көтеп ятып булмый, ләкин әгәр дә бик тырышып та бик теләсәң, миңа калса, булдырып буладыр дип уйлыйм. Тик моны зур бәхет дияргә дә була. Шул ук Әнвәр Нургалиевның әйткәне бар, ник иртәрәк чыкмады микән Татарстанга? Шулай да алар бу сулышның иртәрәк килүен телиләр. Алан Рикман 46 яшендә генә ачыла, Гарри Поттерларда төшә. Чынлап та әллә ул теләмәдеме 20 яшендә ачылырга? Гәрчә ул гомумән табиб команда укыса башка һөнәргә. Бу бит бер караганда бәхет тә түгел. Бер караганда бәхет тә. Сезнең фикерегез нинди? Миңа калса һәрбер ул бәхет кайдыр күктән ишелеп чатырган әйбер түгел. Һәрбер нәрсә аның бар алгоритмы, аның өчен эшләргә кирәк, аның өчен шул ук жәлләмәскә кирәк үзеңне, вакытыңны, һәм дә инде әлбәттә бераз гына финансик матди яктан да инде син нәрсәдер эшләргә тиеш. Күренергә, яңа җырлар иҗат итәргә, безнең ишарәттә дип әйтик. Без мәсәлән үзебезне икенче сулыш дигәндән сынап карыйбыз юмор ягында. Тагын әлеге дә баягы шул ук пандемия вакытында менә ул юморлар халык бик ярата башлады. Ярата, без инде аны концертыбызга да кертә башладык шул әйберләрне. Шундыйрак сценарийларда эшләгән һәм бәлкем әле киләчәктә нәкъ шулай ук булыр да. Бәлкем монда җырлар, яңа җырлар менә без туплыйбыз, яңа җырлар яздырабыз. Бәлкем алар халыкның күңелендә ниндидер бер тәэсир калдырып карарбыз. Эксперименттан курыкмаска кирәк, һәм инде Без һаман эзләнүдә дип әйтәсем килә. Теге зона комфорта дип әйтәләр бит әле шул турда. Монда килгәндә дә Булат шул турда сөйләп килде. Зона комфортадан чыгарга курыкмаска кирәктер. Сез инде курыкмыйсыз бу уңайлылык зонасыннан чыгарга. Инде бу шыр үткәнме инде? Юк, курка торган түгел. Студентлар курка мин белән. Менә ул яшьтә 20 яшьтә өеңнән чыгып китү мәктәпне бетергәч беренчесе бик коркыныч адым бит. Юк, куркыныч, әйтәм бит, куркып ятсаң, син шул ук урында шул дәрәҗәдә каласың. Менә шунысы да. Әгәр дә син нәрсәдер тормышыңда үзгәртергә телисең икән, кайдыр югарырак баскычка атларга теләсәң, монда инде бераз гына арт саныңны диваннан, кәнәфидән күтәреп, нәрсәдер эшләргә кирәк. Эшләмәсәң китереп бирмиләр диләр безгә. Шулай. Афәрин. Бу сорау Ләйсән сезгә. Сәхнәдә нәрсә мөһимрәк? Санабызам, сәләт, энергия, акча, репертуар, продюсерлык зәвыгы, тышкы күренеш, яшь. Татар сәнгатенең иҗат әһелләрен татар эстрадасының төрле булуы борчый. Татар эстрадасын сез ничек күрәсез? Фикерегез тәҗрибәле җырчыдан. Татар эстрадасын теге читтән күзәтеп, яшьләрне карап барсаң, миңа теге ошамый дип әйтмәс идем мин. Ошый торганнары да бар, ошамый торганнары да бар. Һәрберсенең үз йөзен табырга, эзләргә тырыша. Ләкин күбесендә, менә син санап киткән менә шушы әйберләр барса да булмавы, теге алга таба үзенә карьера төзи алмаганнарга бер сәбәп булып торадыр дип уйлыйм мин. Кайсы берсенә җыр сайлау сәләте бирелмәгән, әйме? Яки әйтеп торучы, ярдәм итүче продюсер кебек кешесе юк, ярдәмчесе юк дип әйтим соң инде. Кайсы берсенең образ килеп җитми, килеп чыкмый. Шулай ук җырның матурлыгы, киенә, аранжировкасының сыйфатына шулай ук күз төшә дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә максат куйганнары шулай ук теге бар максатлы җырчылар да бар бит инде безнең яшьләр арасында. Талант кына җитеп бетми инде барыбер ни әйтсәң дә. Акчасы да кирәк, киңәш бирүчесе дә кирәк. Таланты да кирәк. Беренче чиратта шулай да таланттыр инде, сәләт. Сәләтсез Беренче чиратта миңа калса тырышлык. Тырышлык һәм мин әле атнап торам да, тагын нәрсә кирәк сиңа дип. Үҗәтлек кирәк. Кирәк. Русчасы настырность була, үҗәтлек. Ярар менә юк ди, аның акчасы, янда ярдәм итүчесе. Әгәр дә ул үҗәт булса, ул барыбер кешесен табачак. Әйдә инде, миңа ярдәм ит әле, киңәш сора. Безнең бит күп җырчыларыбыз, мәсәлән, киңәш сорасалар, алар берсе башына сукмаячак. Бар әле кит әле моннан дип.
Бармысың андайлар менә сораучылар шойттырып, Зейнәп апага килеп анда исә, тегеннән моннан менә килсеннәр, сорасыннар, аларга бит инде беркем дә башына сукмаячак, кире какмаячак. Ниндер сорауда аларга мылай эшләп карап, булай эшләп киңәшен бирә ала. Хәзер бит инде кешенең янына барырга да кирәк түлә. Әгәр дә синдер бер шундай сүз бар, комьюнити төзегәнсең икән анда, әйме? Аның белән син телефоннан да язып җибәргә мөмкинсең, сорау да мөмкинсең мөрәҗәгать итәргә. Яисә җырчының үзенә алмаса продюсеры аркылы, яисә ярдәмчесе аркылы. Алай да чыгарга була. Хәзер инде алар җырчылар каядыр югарыда Олимпта, халык анда астатул, элек шундый зур ни бар иде, упкын. Хәзер менә бу WhatsApp-лар, телефоннар, Instagram-лар, башкалар аша, ул аралар тамашачы һәм җырчы арасы якынайды. Сез белеп торасыз бит инде. Комментарийда керәләр дә язалар, шунда җырчының үзенә Төрле фикерләр язалар. Йөзенә бәреп менә Мин ишеттем бу Шуңа үҗәтлек кирәк ди. сәләт һәм үҗәтлек беренче ратта. Үҗәтлек шул тырышлык инде. Үҗәтлек ул тырышлык, үҗәтлекне кайбер кеше әрсезлек белән бутырга мөмкин. Әрсезлек ансы башка нәрсә. Бәлки ансы да кирәктер, ләкин монда иң беренче ратта үҗәтлек һәм тырышлык. Ябышу инде үзенең максатыңа. Әле минем бер спорт командасының шишүне бүлмәсендә шундый язуда күргәнем бар. 99% ул тырышлык, 1% талант, сәләт дип. Менә бит. Шуңа кайтып та калды буга фикеребез, диме? Халыкта әйтәләр, ир белән хатын бер-берсенә охшарга тиеш түгел дип. Хәзер ишетә башладым, юк, охшарга тиеш шулай да дип. Сезнең фикерегез, ничегрәк кызыграк, ничегрәк дөресрәк соң? Ир белән хатын бер-берсенә охшарга тиешме? Әллә алар охшамасалар, яшәве, бер-береңне өйрәнеп тормыш итүе кызыграк һәм файдалыракмы? Сез башлагыз, Лесен Радиковна. Миңа калса, ир белән хатын бер-берсенә охшарга тиеш түгелдер дип уйлыйм. Ләкин яши тормышта килеп туган теге проблемаларны шишә, име балаларны үстерә, барыбер ничектер бер-береңә ошый башлыйсың. Кеше бит инде бер-берсенә тартыла, теге кияүгә чыкканчы, өйләнешкәнче төрле булганга. Әгәр дә 2+ булса магнитта, нәрсә була? Алар бер-берсен итәләр. Яисә 2- булса, 1+, 1- булса, киресенчә. Менә шул Шалт магнит. Мөхәммәтҗан. Сезнең мисалда ничек булды? Без ул вакытта төрле капма каршы, әлбәттә, шулай без хәзер дә төрле кешеләр, ләкин инде хәзер әйтәбез бит. Хөрмәт итәбез. Үзеңнең ниндер булган тискәре дип әйтгәндә ярарында, әйме? Моментларны, характерын каядыр читкәрәк алып куясың, аларны бераз гына, Лейсәндә каядыр анда юл куя башлый. Миндә мәсәлән, әйме? Шуңа без инде бераз уртак менә шул гаиләне, никахны, менә син әйтмешли ныклы булсын өчен күбрәк көч куябыз. Хатыгыз бар эмоция күбрәк бит инде хатын-кызда. Шуңа күрә теге эмоцияга бирелеп, үпкәләп, нәрсәндер әйтмичә йөрү, менә миңа калса, хәзерге акылым белән мин аны аңлыйм, хатын-кызның иң зур ялгышыдыр. Зур хатасы. Чөнки син үпкәлисең, ир-ат аны аңламый. Ул аны яисә дөрес аңламый, үзенчә аңлыймы, үзенчә ниндидер нәтиҗәләр чыгарып куя. Аны нидә менә проблема туган икән, аны аңлатып, син менә шулай эшләмәдең бит шул вакытта. Кирәк иде менә шулай эшләргә. Яисә син мине бит дөрес аңламадың, мин бит менә шулай дип әйтергә теләгән идем. Дип күзенә карап, 18 елдан соң әйтергә кирәклеген мин менә әле соңгы елларда гына аңлый башладым. Шуңа күрә ир-ат ул ни түгел, гипнотизер да, экстрасенс та түгел, ул кеше уен уйлый алмый, хатын-кыз да уйлый алмый кеше уен. Шуңа күрә андый әгәр дә хатын-кызларда инде ни туа икән, ир белән хатын арасында дип әйтгәндә, үпкә аны саклап җиргә һич ярамый. Аны кычкырып әйтергә кирәк, ул ир-атка, чөнки ир-ат яратмый алай кычкырып сөйләгәндә. Кычкырасы килгәндә дә ул теләгеңне бер җиргә кесәңә салып куеп, нормаль аңлатырга кирәк. Сөйләшергә, менә диалог, мин һәрвакыт шулай дип саныйм. Кешедә диалог булырга тиеш. Диалог ул очракта ир-ат та аңлый, ир-атка да җиңелрәк. Карашлы гына икән бит дип. Ир-ат теге сөйләшмәгән хатын-кыз нәрсәгә күрәде икән, мин нәрсә эшләдем икән, менә шулай дип җиргәнче әйттем, куйдым, менә проблема да бетте бит. Озакка җибәргәнче, зурга җибәргәнче. Тел сөйләшер өчен бирелгән. Шулай. Әйдәгез әле күңелле темага киләчәк темасына күчик. Кызыгыз Таңсылу сәхнәдә беренче адымнарын ясый башлады.
әнисе белән дует җырлаганнан соң социаль челтәрләрдә әнисеннән дә матурак җырлый бит кыз бала дип язып куючылар булды. Ләйсән, әни буларак, җырчы буларак мондай сүзләргә фикерегез нинди? Алар аерыламы, әллә бер төрлеме? Мондый сүзләр әйе минем үземә дә язалар. Мин инде ул сүзләрне теге рәхәтләнеп дөресен әйткәндә менә чынлап әйтәм, чын күңелдән теге сөйнеп укыйм, чөнки бу инде минем балам, минем кызым, миңа караганда яхшырак, талантлырак, матуррак булып чыга бит инде бу. Чынлап та бу теге шулай булырга тиеш тә, һәр әни, һәр әти бит инде үз баласы өчен бары тик яхшыракны тели бит инде. Шуңа күрә Изге теләктә. әйе, теге күңелем дә йомшарып китте. Күзләрдә яшьләнеп китте Ләйсән ханымның кызы өчен, афәрин. Бұл біздің үшін сүйініш, ғырурлық. Нешегенде әни кеше баладан күнләшә ала яисә теге ашуы шығаран екен. Мен әгәр дә ул андай бер бар икән, демәк синең психик белән нәрсәдер дөрес түгел. Киресенчә, әйе, шулай матуррак җырлый, без аңа сөенәбез генә. Аллага шөкер дибез. Өчесе җырласа да бер дә каршы килмәсек, ләкин безнең уртанчысы җырламый. Биергә ярата дип беләбез уртанчысын. Аны башка тала. Ул инде нәрсә генә эшләп карамады, гомумән безнең кызларыбызга төрле теге юнәлештә мөмкинлек бирергә тырышабыз инде без. Бию буенча да, җыр буенча да, спорт буенча да үзләрен сынап карасыннар дип, без инде аларны төрле түгәрәкләргә, кружокларга яздырган чаклар булды, ләкин инде алар барыбер теге шулар арасыннан үзләренең күңеленә ошаганын сайлап алырлар дип өметләнәбез. Иң мөһиме аларның шушы тормышта үз урыннары булсын дип телис килә инде. Бездән күпкә уңышлырак булсыннар, бәхетлерәк булсыннар һәм үзләренә ошаган һөнәрне сайлап алырлар дип уйлыйм мин. Хәзер парлар артык өйләнешергә ашыкмыйлар. Башта бергә яшәп карыйлар, бернинди никахсыз, нисез гафу итегез, бернинди дини кануннарга сыймаган күренеш. Бу миңа калса гына түгел, дини җәмгыятьтә шулай саный. Сез иртә өйләнгән пар, балаларыгызга нинди ирек бирергә уйлыйсыз? Аларның киләчәге нинди итеп күрәсез? Ой. Без иртә өйләнмәдек, вакыты җитеп, укып бетереп, әле укып бетергәч тә бер ел очрашып җирдек, әле аннан соң гына өйләнештек. 23-тә бит. Без өйләнешкән вакытларда да алай итеп теге яшәп караучылар бар иде инде ул. Бар иде инде. Бар иде инде, я. Үзебезнең балаларга килгәндәме? Безнең бит инде кызлар гына. Кыз баланың бәхете ираттан бит инде барыбер, ни дисәң дә. Ир кеше хатын кызны бәхетле итәме? Шуңа күрә мин бик телим инде үзебезнең милләттән булсын дип. Булсын дип телим дә, ләкин икенче яктан уйласаң, башка милләткә кияүгә чыгып та бәхетле булган парлар бар дип уйлап куям. Андый очракта үзебезнең динебездән булырга дип. Булсын иптәре кирәк. Үзебезнең дин кешесе, мөселман кешеләре белән үзләренең киләчәкләрен бәйләсеннәр дип менә Аллаһтан сорарга кирәк. Сорыйбыз. Ата-ана догасы миңа калса иң көчле, иң тиз барып җитә торган догадыр дип уйлыйм. Шуңа күрә булай гына ярар, кул селтәп шулай булыр, нәрсә булса шулай булыр дип утырсаң, шулай булырга мөмкин дә, әгәр дә син балаң белән әңгәмә алып бармасаң, әңгәмә кырмасаң, алар белән әңгәмә кыру вакыт җитте инде, уллары белән аларга инде сеңдерә башларга кирәк. Иң яхшы сеңдерү миңа калса үз үрнәгеңдә. Менә баланы тәрбияләмә, үзегезне тәрбияләгез диләр. Алар сезнең тәрбиядә инде сезне күреп үзләре тәрбияләнәчәк. Менә андый теге никахсыз мөнәсәбәтләр булмасын иде, язмасын инде. Кызларыбыз белән мин инде аңа бигрәк тә ни карыйм, катгый рәвештә бу мәсьәләгә. Чөнки ничегендә синең теге яшәп карыйк әле. Сез бит менә автосалонга киләсез дә, яңа машинаны син теге каралы бер ай йөреп торыйм әле, аннан соң алырмын микән, юк микән дип әйтермен мин сезгә дип әйтсә, бер ел йөреп торам да менә машинагыз белән. Аннан соң сиңа бер автосалонда алып бирмәячәк. Тукта, син менә башта түлә, договор төзе, аннан соң инде машинаны алып китерсең. Менә бу шартта берәрсе килсә, кая кызыгызны алып берәр ел яшәп карыйк әле, аннан соң ошармы, ошамасмы, туры килерме, килмәсме? Менә ул нәрсә шуның кебек килеп чыга бит инде. Братым, тукта, син башта менә договор төзе минем белән, икебез арабызда алып кит, никах укытып, аннан соң менә инде үзең караганда. Яме, менә шулай. Мин шулай дип саныйм.
Benim sözüm şulay bulacak. Булат, син хәзер бигрәк тә туйлар күп алып барасың, мәҗлесләр, ә нишләп соңга калып өйләнешә башладылар егет кызлар? Тормыш авырмы? Гомумән теге сыңарып өйләнү дигәннән яшьләр карьера төзи. Чөнки кыйммәтләр теге үзгәрде бит икме инде анда, юнәлешләр теге башта үз куышын булдырырга тырышалар, эшен булдырырга тырышалар, карьера ясыйлар. Миңа калса бәлки бу да дөрес түгелдер, чөнки бергә кирәктер бу берләр арасында ирешергә. Кызлар да бик мөстәкыйль була башладылар. Кызлар үзләре анда фатир ала, машина ала. Алайса ирнәсәгә соң син аларны бөтенсен дә эшләргә шәйе. Әлбәттә, кызлар шундый көчле булганда, ирләр дә инфантил, өйләнәселәре килмәй, яисә куркалар шулай җаваплылык алырга. Өйләнү ул бит җаваплылык алу. Ул үзең өчен генә түгел, һәм индер кеше өчен дә. Һәм ул җаваплылыкны беренче чиратта ират алырга тиеш үз истенә. Булат Бәйрәмов тумышы белән Ишбубый авылыннан. Хәзер аның фикерләрен тыңлап утырабыз. Данлыклы мәдрәсә, беренче хатын-кыз казый, Мөхлисә Бубый, туган авыл. Аллага шөкер. Социаль шилтәреңдә статусыңа язып куйгансың, живи осознанно, ягъни аң белән аңлап яшә. Үзеңгә бу эш ничек соң барып чыгамы? Соңгы елларда менә тырышабыз шулай. Соңгы вакытларда, әйтәм бит, мин инде хәзер бу соңгы 2-3 елда фикерләвем дә, дөньяны күзаллавым да үзгәрде, нык үзгәрде һәм минеке генә түгел, безнең гаиләнеке дип әйтергә кирәк. Без элек юк барга хафалансак, нәрсәгәдер, хәзер инде алай эшләмәйбез. Лейсән, син уйныйсың баянда һәм гитарада. Гитарада уйнарга Булат өйрәткән ялгышмасам студент чорында. Булат уйный гитарада. Балаларыгызны баянда да мын? Без гитарада гына дип беләйек, бу ачыш. Без бергә баянда уйнарга өйрәндек аның белән. Укыдык дөресрәге. Бер класста укыгансыз, баян классы. Мин дә аптырам, ничек баян классында укып, Булат Бәйрәмов баянда уйнарга өйрәнмәгән. Яхшы белдек, рәхмәт. Балаларыгызны ничек музыка белән тәрбиялисез? Гомумән музыкаль яктан балаларыгызны үстерү методикасы бармы? Дөрес әйтәсең, без инде музыка гомумән 9нчы класстан соң чыгып киткән балалар бит инде без. Башта музыка мәктәбендә мин үзем 2 генә ел укыдым, кызганычка каршы. Авылда безнең музыка мәктәбе юк иде. Районга, Мөслимгә йөреп 2 классны укыдым да, аннары соң инде педучилищеның музыка бүлеген, аннары соң инде Казанга монда музыка факультетына укырга кирдек. Һәм беләсеңме, баянда уйнау безнең өйдә менә баян бар иде, гармон бар иде, әти бит инде бик матур итеп уйнап җырлыйдыр инде. Шуңа күрә теге, әгәр дә мин шәһәрдә үскән шәһәр кызы булган булсам, мин баянны сайламаган булыр идем. Фортепиано, бәлки скрипка, шундый теге хатын кызга килешә торганрак, шундый инструментны сайлаган булыр идем. Нәзакәтле, Баян бит күбрәк иратлар өчен, егетләр өчен, шуңа күрә бу вакыт укыган чорларда миңа физик яктан изрәк авыррак булгандыр, гел аркасызлыйды, муеннар авырта башлайды, теге занимация итәргә кирәк, укырга кирәк, экзаменнар бирергә кирәк дип. Шуңа күрә мин инде укып бетергәчтен баянны кулга алмыйм дип үземә сүз бирдем. Һәм мин аны хәзердә бик сирәк кенә сүземдә торам. 2003 елда менә шу яшьлегем шимәләренә кирип төшерер вакыт җиткәчтен инде анда ничектер гитараны кертеп җибәргә уйладык без. Һәм шул вакытта миңа Булат 1-2 көйне өйрәтте. Кызларыбызга килгәндә безнең олы кызыбыз музыка мәктәбен бетерде. Фортепиано да уйный белә, ләкин ул инде вокал буенча укыды. Калганнары Зифа уртанчы кызыбыз бераз гына флейтада. Өйрәнеп кара, без аңа биреп карады, әйтә, балаларны шулай биреп карадык, музыканың монсын телисеңме? Юк, теләмим. Булды, теләмисең икән, кирәк түгел. Без үзебезнең шунга ашмаган хыялларыбызны балаларыбызда чагылдырмыйбыз башка ата-аналар кебек. Күп ата-аналар кебек дип әйтик. Менә монда йөртеп карадык, ошыймы? Ошый, ярар, биеде. Менә ошамый башлады. Ярар, биемә кирәк түгел. Ясыйсым килә. Бар рәсем ясарга, ярар, ясады менә шулай. Аларның үзләренең слухлары бар битнесендә музыка сәләтләре бар. Шулай да инде машинада барганда, өйдә классик музыка яисә инде менә безнең татар халкының элеккерәк җырларын куябыз инде без теге нитеп эшкә кереп тыңлап китмәсәләр, тыңлап утырмасалар да исләрендә калсын өчен. Булаларга шикят булмасын. Булгайган көннәрендә каядыр анда әгәр дә Илһам Шакировның җырлаган ишетсәләр, күзләреннән яшь чыгарлык булсын.
Шунлапта әлбәт нинди Дима Билан да безнең татар кызыбыз Голос проектында җырлагач борылып Чаллыда шушы җырны су буйлап ни ишеткән идем дип борылмыйча кала алмадым диде бит нинди руж җегете булып та әле. Әйе. Ашыктан ашык әңгәмәне икенче төшенә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта Мотор парк, Күркәм парк, Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гыймаева. Кабаттан хәерле көн, мөхтәрәм кунакларыбыз. Хәерле көннәр. Яшьлегегездә нинди хаталар өчен үкенәсез? Һәм гомумән кире яшьлегегезгә кайтсагыз, бүген булган мөмкинлекләрдән кайсысы сезгә бигрәк тә җитмәде? Акчадан тыш. Ләйсәнгә күбрәк игътибар биргән булыр идем. Бу өйләнгәч микән инде бу? Беренче елларда җитмәгән. Беренче елларда, минем игътибар. игътибарым бәлкем җитеп җитмәгәндер. Мин анда радио дип чабадырым, дуслар дип чабадырым. Ләйсәннең бер интервьюсында шулай Ләйсән бала белән идем, миңа шулай булырга тиеш кебек иде. Кайткач та бала җыласа да мин миңа җыкларга кирәк, йокытыдырга кирәк. Мин башка бүлмәгә чыгып ятадырым, әле хәтерләйм. Син бит нәрсә менә. Син әйдә, менә шул классик нидә ул ситуация, стандарт ситуация. Ярат син нәрсә эшләдең, кене буе идә булдың бит син, аха. Мин эшләп кайткан фәлән, имеш инде шулай. Миңа ял итәргә кирәк. Менә син кара баланы, менә андый хаталарны эшләмәс идем. Үземне дөресрәк тотарга тырышыр идем бәлкем. Синең дә бармы хаталарың? Яшьлегеңдә үкенгән. Менә әйткәч уйлап утырам әле, әйтәм, хәзерге барыбер тәҗрибә белән әйме, артка борылып карагач та анда бик күп теге хаталар, хаталарны күрергә мөмкин бит инде әйме, ләкин димәк без шуның аша узарга, шуның аша үсәргә тиеш булганбыз бит инде. Әйе. Алай итеп теге үзеңне үзең битәрләп, үзеңне үзең эштән ашап, шулай, шул менә елда, менә шулай эшлисем калган икән дип утыру миңа калса ул мәгънәсезлек. Минем дәресләрем дөрес үзләштергән. Үткәнне ярамый менә. Нишәп мин шулай эшләдем икән, нишәп булай бу? Үткән, биткән булды. Яшьлектә бүгенгедән нәрсә җитмәде? 2000 еллар башы бит әле барбер кайбер мөмкинлекләр юк. 20 ел булса. Әйе, без чыкканда бит инде барыбер әле интернет-контактлар юк. Интернетта юк идеме? Әле минем беренче альбомым ул теге кассета вариантында. Әйе, бездә бар ул. Кассета вариантында чыкты бит инде. Бәлки безгә шул җитеп бетмәгәндер. Аннан соң Мөстәкыйльлек җитмәгәндер бәлки. Әйе, мөстәкыйльлек җитмәгәндер. Һәм инде теге менә шул вакытның бәлки вакытның кадерен белеп бетермәгәнбездер. Вакытның кадерен белергә кирәк шул. Кешегә артык ышанганбыздыр дип уйлыйбыз инде без. Менә шул. Ну, димәк, без шуның аша узарга тиеш булганбыздыр дип. Менә. Шундый нәтиҗә ясап. Без алай хафаланып, борчылып, теге инде үзебезне ашамыйбыз. Бу турыда бүген Булат та әйтеп китте. Хатын-кыз бераз гына алдынгы рольләрне үзенә ала бара. Ират акрынлап артка чигенә. Бит бар шундый гадәт, гаиләгә табышны ират алып кайтырга тиеш. Иҗат кешесенең гаиләсендә тигезлек, ир һәм хатын-кыз бергә бәйрәмнәрне алып баралар, тигез генә эшләп йөриләр, барсы да матур. Сезнең гаиләдә формалашкан уртак фикер бармы? Ират һәм хатын-кыз ничек бүлештеләр? Хатын-кыз гаиләдә эшләргә тиешме, әллә юкмы? Син җавап бир әле баш. Ну, бу шулай ук безнең гаиләдә, төрлечә булды инде. Кышкырышкан вакытларда, әйткәләшкән вакытларда булды бит инде. Бүгенге көнгә карасак, акча өчен, эш өчен, Идә син савытны юарга тиеш, мин идән юдым анда, яисә киресенчә. Хәзер карап, уйлап карасам, бу бит инде ниндидер вак-төяк кенә. Ләкин шушы вак-төякләрдән безнең тормышыбыз бит инде, тормышыбыз корыла. Хатын-кыз үзенә ошаган эштә эшләргә тиеш миңа калса. Әгәр дә ул иртәдән кичкә хәтле үзенә ошамый торган эштә, үзенә ошамый торган коллективта бикләнеп кайдыр утыру ошамый икән, ул әлбәттә психологлар шулай дип әйтә бит инде. Үзенә күңеленә ошаган шөгыль белән шөгыльләнергә тиеш. Хатын-кызга бигрәк тә кирәк инде ул. Хатын-кызга бигрәк тә. Ул сула башлый. Шәшәк бит ул, чынлап та булат дөрес чагыштыру. Ул теге хатын-кызның иң төп бурычы ул гаилә учагын саклау. Ансы белән килешәм, ләкин бары теге бөтен гомереңне үзеңнең теге алган белемеңне,
гел гаиләдә генә, гел өйдән чыкмыйча гына миңа калса ул хатын-кызны ничектер изә, ничектер баса дип әйтим безнең. Шуңа күрә барбер кеше хатын-кыз кеше арасында булырга тиеш, үзенең яраткан шөгылен табырга, тырышырга тиештер дип уйлыйм. Афәрин. Гел өйдә генә бикләп тоту дөрес түгел хатын-кызны. Шулай. Юк, бездә андый хәзер инде дип әйтик, ну соңгы вакытларда, ул соңгы елларда да у кадәр акча, синең акча, мин тапкан акча, менә синең акча дип андый сүз бездә бик юк. Бик юк дип бөтенләй юк. Безнең хәзер инде Аллага шөкер, барысы уртага салып сөйләшеп, шулай эшлибез. Афәрин. Һәммә без иҗат кешеләре булгач, бер казанда кайнагач, Булган барысы гаилә. уртак. Булган гаилә. Шулай булсын, алга таба да эксклюзив. Булат 4 кыз арасында яши. Моның өстенлеге кайда да кимчелекләре кайда. Кимчелеге чыгым бик күп китә. 8 мартта. Гомумән киемнәр дисеңме? Гомумән Аллага шөкер дим мин, Аллага шөкер, бик рәхәт, үземне бик Аллага шөкер, бик бәхетле хис итәм. Хөрмәттә инде тикше. Миңа бик ошый. Миңа бик ошый. Әлегә бүгенге халәтемнән мин канәгать. Миңа бәрәхәт. Бигрәк тә менә әле Амит алары үсте инде хәзер. Алар бер төрле, кичкенәсе бер төрле, кичкенәсе менә шулай итеп кулларын муеныңа куеп, аягын өстеңә салып, менә шулай әтием дип кочаклап, сине менә шулай җыклап киткәндә, ну аннан да рәхәтрәк тагын нәрсә булырга мөмкин. Лейсен. Менә шул. Хәзер бар дөньяда 40 яшьтән соң бала табалар. Сез малай өчен тәвәккәлләргә әзерме? Бер шәхсиерәк сораудыр. Нигә үтенәбез? Бу шәхси сорауда анарсын бик популяр сорау инде ул. Теге әгәр дә без соруйлар моны. эстрадада теге 4-нчегә киттеләр бит инде, беренче җырчы кызыбыз 4-нче бәбиләрен алып кайткачтында бик күп яздылар инде, әйдәгез кайчан сез барасыз дип. Бездән бигрәк тамашачыларга кирәк. Бу бит инде бу сорау бер караганда теге халык кызыксынучан, икенче караганда бу бит инде гаиләнең үз эше. Үз эше. Шуңа күрә мин 3нче балага узгачтында мин беренче үзеңә Булатсыз гына бардым. Булатсыз гына бардым һәм мин чыктым да бу үзидән үкереп рәхәтләнеп еладым. Еладым, чөнки кыз буласын беренче үзидә ук әйттеләр дә, ә минем бик катаңа малай алып кайтып бирәсе килгән иде. Бала. Аннарысын инде бераз теге тынычлангачтын, аннарысын теге ниндидер башка бит инде хатын-кызның төрле уйлар килә. Мәйтәм, иң мөһиме, ул да инде сразу әйтте, иң мөһиме сәламәт булсын диде. Сәламәт булсын. Шуңа күрә теге баланың малай булуында, кыз булуында миңа калса бер нинди дә аерма юк. Хәзерге заманда бигрәк тә без теге элекке борынгы заманда яшәмибез бит инде. Обязательно малай табырга тиеш, тибәе малай булганчы тырышабыз дип. Кызларыбыздан булыр ала бирсә дип, хәзер теге аларның кияүгә чыгып, бәби тапканнарын көттербез әле. Зур бәхет шатлыклар алып килә торган балалар булсыннар. Иң мөһиме шул булсын. Сәламәт булсыннар. Афәрин. Үзебездә сәламәт булыйк. Безнең алай итеп малай ни дип мин аннан бер кашанда сорамадым, алып кайт инде малай миңа дип. Мин аны әлбәттә сөйлим, сәхнәдә юмор иттереп. Ул миңа бер сәбәп кенә сөйләргә. 3 кыз дип. Менә плюслары шунда бар әле. Мин бер монологта бар ада. 3 кыз белән яшәү бит ул, сез беләсезме, аңлыйсызмы дип әйе. Без аны вайннарга да кертеп җибәрәбез. Вайннарга да кертәбез. Менә без аны шул бик отышлы кулланабыз. 3 кыз әтисе, имеш шундый амплуа, миңа инде малай кирәк дип, менә шулай малай кирәк дип. Менә шулай кулланабыз без аны. Булай тормышта мен әйтәм, бик канәгать син, шуңа миндә бер кашан, мин инде менә валлаһи дип әйтәм, теге Аллаһ Тәгаләдән малай дип сорамадым, мин сорадым, сау сәламәт, безгә хәерле бала бир дип. Димәк, менә безгә хәерлесе шул булган. Мин шулай дип кабул итәм. Таза сау менә. Син белмисең, малайыңнан нәрсә күрәсең дә, кызыңнан нәрсә күрәсең дә белмисең әле. Үскәчме, киләсе тормышта шуңа хәерле бала сорарга кирәк. Шулай булат. Бу бөтен парларга шулай. Син инде Ишбубый авылыннан булгач, данлыклы мәдрәсә авылыннан дип әйтеп киттек. Билемгә тартылуың бүген көндә дә бармы? Сизәсеңме шундый җирләрдән булуыңны үзең? Шундый җирләр сизәм әлбәттә. Мөхлис абый дигәннән бездә бит аның музее да бар. Хәзер безнең инде зур музей ачылды, яңа бина буларак. Элеккегә анда Хаҗиба яшәгән, йортны безнең заманында
сүттергәннәр иде. Хәзер инде яңадан төзүделәр. Каганда безнең музей ачылды. Килегез җәмәгать, әйе күрегез. Менә шунда музейда без 8-9 сыйныфларда кемнәр музейга киләләр, син экскурсовод булып, сиңа берәр кешене бирәләр иде, дип сөйләргә. Миңа Мөхлиса булып эләккән иде. Без арман зур текстны яттан өйрәнәсең дә, әле имтихан тотасың, музей директоры каршында. Һәм анысы кунаклар килгәч инде аларга һәрбер укучы анда Габайдулла абый да бар бит, Габдулла абый, Мөхлиса абый һәрберсе янына басып сөйлисең инде. Дип карамыйча, шул дип сөйләргә тиеш идек. Әлбәттә, белемгә тартылу дигәннән миңа кызык яңа әйберләр. Мин инде гел хәзерге вакытта менә шул ук осознанно дип әйттек бит инде. Шуларны да тыңлыйм. Мин тыңлыйм хәзерге замана бизнесы нәрсә белән яшьләр шөгыльләнә. Анда компьютерда метавселенная дигән әйберләрне ишеткәнең бармы синең менә? Хәзер виртуаль вселенная, анда нәрсә эшләр? Анда инде движуха бар дип әйтикме? Алар миңа кызык. Гомумән үзеңнең көнеңне планлаштыру, тормышыңны планлаштыру бик акыллы, уңышка ирешкәндер бизнесменнар. Хәзер анда бар инде ниләр, подкастлар дип әйтәбез, шулай акыллы уңышка ирешкән бизнесменнарны чакырып, алар сөйлиләр гади тел белән. Менә ул миңа ул кызык. Ул әйберләрне мин тыңлыйм, тормышымда үземә кертергә тырышам инде, үземне үзгәртергә тырышам, чөнки ират үзгәрергә тиеш. Беренче чиратта үзе. Яхшы. Әйе, чөнки без бит балчыктан бер хатын-кыз кабыргадан менә. Хатын-кызны үзгәртеп булмый, кабырга сынырга мөмкин. Ират үзгәрә ала. Мин эксперимент үткәрдем. Танышларымнан нәрсә ул мәхәббәт дигән сорауга җавап сорадым. Бүген сездән дә бу сорауга җавап ишетәсем килә, ләйсән беренче чиратта синнән нәрсә ул мәхәббәт? Баналь да сорау, ләкин мөһим дә сорау. Ул сүз. Уйлап тапкан сүз. Тоясыңмы син моны һәр көнне, һәр сәгатьтә, һәр минутта? Яшь вакытта дип әйтәбез инде хәзер. Син бу сүзне үзеңчә аңлыйсың. Беренче күргәч теге ышаса, мәхәббәт дип уйлыйсың, әйме? Аннан соң яши балалар туа башлый. Какой анда мәхәббәт, нинди мәхәббәт, монда акча җитми, бала елый, йокы килә, әйме? Ошысы килә, кибеткә бара кирәк. Аны онытып торган вакытларында була. Аннан соң тагын яшь бара, балалар үсә, тормыш дәвам итә бит инде, әйме? Ул вакытта ничектер кешенең бу тормышка карашы, мәхәббәткә карашы тагын үзгәрә, әйме? Мәхәббәт ниндидер теге башка хисләр белән алмашына дип әйтәсе килә инде. Бу бигрәк тә хөрмәт, бер-береңне аңлау. Миңа калса менә бу шушы тормыш үзе бер нәшә сүз белән алмаштырырга буладыр. Бу сүзгә бик күп мәгънәсе сыйган дип әйтәсем килә инде минем. Чынлап та сезнең җырдагыча 85-кә җитеп, әби белән бабай шәйләр эше бер-берсенә яши алмыйча утырган насыйп булсын сезгә. Бик матур итеп җырлагыз. Бәйлелек дип әйтик инде, бәйлелек, менә ул елдан-ел бәйлелек нормаль гаиләләрдә артырга тиештер дип уйлыйм мин. Киресенчә түгел, теге күрә алмаслык дәрәҗәгә җитеп түгел, бар бит алам сакласын. 25 ел яшәп тә аялышкан парлар минем күргәнем бар. Бик күп аралашырга туры килә. Кемдер 40 елдан соң да юллары китергә мөмкин име? Аерылып менә чын-чынлап. Бу нәрсә дигән? Димәк, монда мөнәсәбәтләр дөрес юнәлештә бармаган. Киресенчә, әгәр дә син мәхәббәт өчен үз тырышасың икән, гаиләң өчен, һәм менә мәхәббәт нәрсә дидең, ул инде миңа калса тагын кайгыртучанлык. Үзең турында түгел, кешең турында кайгыртучанлык. Менә әгәр дә дөрес юнәлештә барасың икән, ул хисләр синең бер-береңә тартылышың елдан-ел артырга гына тиеш. Менә безнең чакта шулай булсын дип мин телим. Нәкъ менә шул җырдагы шәй 85-тә бергә атларга язсын. Чынлап та мин бу мәхәббәткә, хөрмәткә ышандым. Әби белән бабай, әби иртәрәк китеп баргач, бабайның мин аннан башка ничек яшим, ничә эчәргә иптәшем дә юк. Чынлап та бик мөһим кешегә үрелә яши әби бабайның кадере. Афәрин. Без инде хәзер 21-нче гасырда яшибез, 21-нче гасыр, 20-нче гасырда туганнарга бик зур таләпләр куя башлады. Тиздән без инде автопилотларда йөри башлаячакбыз, машина йөртүчесе булмаган. Галимнәр ышандыра, фәндә яшь буын, сезнең балаларыгыз, безнең балаларыбыз тормышларына 17 һөнәр алыштырачак ди. Әле тагын әйтәләр, классик музыка тыңлаучылар бөтенләй бетәчәк. Электрон белән альтернатив музыка тыңлаучылар гына калачак ди.
Siz özünüzün kиләчәгегезгә ничек әзерләнәсез? Саңа әзерме? Әзіріне біз енді айттым бет, біз бекіне ол яқтан сығылмалы, біз заманша аранжировкалы жырлар бары-бары ішлейбіз, замананы тыйырға тырышабыз. Міне шулық видеоларында түсіреміз енді, қызықты видеоларда бар-бір халыққа юмор, позитив, видеолар, контент көбірек керектер деп санаймын мен. Ол яшьләргә дә керек, ол алар өчен дә актуаль. Алдан теге біз әйдә әзерләнеп куйык дип инде кулга корал алып, каядыр нәрсәләр көтеп ятмыйбыз алай. Без яшибез менә, яшибез, безгә рәхәт хәзер яшәргә шулай. Шуны да өстәп әйтәс килә, киләчәккә әзер булып булмыйдыр ул дип әйтәсем килә минем. Шулай уйлыйм, һәм әгәр дә безгә киләчәктә, мәсәлән, ярый без әле бүген теге бөтенсендә үзебез теге аңларга тырышып барабыз әйме, теге интернет бар, ачып укыйсың нәрсәндер аңламасаң. Киләчәктә балалар ярдәм итер дип уйлыйм мин. Аңламаган нәрсәне аңлатып бирерләр. Балалар, оныклар, оныкчыклар аннары. Шуңа күрә теге үз акылыңда булып, тормышка позитив карап, һәм инде балаларың белән достана мөнәсәбәттә яшәсәң, миңа калса, алар теге алар безгә булай да аңлаталар. Хәзерге вакытта да теге бик күп нәрсәне аңламаган нәрсәләрне ачып салалар. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай булыр дип уйлыйм. Киләчәк куркытмыймы? Роботлардан берәр нинди хезмәт күрсәтү таләп ителсә, кибетләрдән роботлар безгә продуктлар. Мин робот эт алып куяр идем. Робот эт. Җиштыра суык артыннан рәхәт бит. Аккумулятор белән заряжать итәсең. Берәр кеше күрсә, сиңа шундук хәбәр бирә. Wi-Fi-дан гына. Миннән дә сорадың куркытмый дип. Миңа киресенчә робот булсын иде яны. Анда булсын. Хатын кызга булышып тора. Робот уянасында так. Хәзер бар бит инде безнең өйдә тагын бер кызыбыз бар, Халисә исемле. Безнең кызыбызның дусты ул, хәлләрне белешә ул. Телевизорны куша ул. Рәхәт аның белән музыка белән нинди музыка сөйлисең? Хәзер бармак белән дә эшлисең, авыз белән әйтәм. Халисә тегене кушып җибәр, Халисә тегене эшлә, Халисә һава торышын ничек, анда доллар ничәсен монысы? Ансы нәрсә кирәк инде безгә мен? Барып сорыйсың инде. Кызык өчен. Менә шулай балада аның белән сөйләшеп аралашып утыра. Менә ул балалар хәзер башка бөтенләй. Куркытмый, киресенчә кызык. Кызык киләчәк. Безнең барыбызны да якты киләчәк үтсен дигән теләктә бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Рәхмәт сезгә төпле фикерләрегез өчен, шушындый мотор очрашулар алга таба да насыйп булсын. Рәхмәт чакыруыгызга, дәшүегезгә, телевизион тамашачыларга да кайнар сәламнәр. Инде концерт мәйданчыкларында очрашырга язсын. Исәнлектә, саулыкта тагын очрашулар булсын. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Пирамида күңел ачу комплексына рәхмәтебезне белдерәбез. Ярату яшәүнең нигезе. Без бер-беребезне хөрмәт итеп, бүгенге көн белән яшибез дип белдерде Ләйсән Гыймаева һәм Булат Бәйрәмов ачыктан-ачык әңгәмә барышында. Һәр вакытта да хөрмәткә лаек булып, яратышып яшәгез дигән теләктә бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәне тәмамлыйбыз. Рәхмәт бүген безнең белән бергә булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.